6-нчы бүлек. Нораданның кайтып атасын куганы, Идегәйнең казак чыгып киткәне. Рафаэль Миргаязов укый. Идегәй углын куганда, иле берекми торганда, хан тәхтенә хан итеп, Шадибәкне куйганда, дала буен ду итеп, дуадак үтте Норадын. Бер юнәлде тимергә, бер юнәлде сыганакка, сыганактан чыгып Сарайчык, Сарайчыктан Аждаркан, Аждарканнан Актүбә, Актүбәдән Җаекка, Җаек башы 40 чылан, Идел башы Иремәл, Иремәлдән Норага, Норадан чыгып Иртешкә, ил кылдырды Норадын. Ата белән даулашып, халык белән яулашып, ил яхшысын тапмады, оннан илгә дус булды. Күчкән күчкә кушылып, күчмәләргә баш булып, даладан дала кыдырды, онда күңелен тындырды. Кәмалның улы Киң Җанбай көннән бер көн Идегәйгә бер килмәсә бер килде, бер килгәндә ана итте. Идегәй, син таңдагы көн яу өстенә яу килсә, яңгыз нигә ярарсың? Душманың аулай үләрсең. Норадан яман улың түгел иде, кендегеңне борырсың. Анда әйтте Идегәй, яхшы әйттең, җан әкәсе, бик хуш әйттең, яу нәкәсе. Яу өстенә яу килсә, яңгыз нигә ярармын? Душман аулай үләрмен, я душманга калырмын. Норадан яман углым түгел иде, кендегемне борырмын. Норадан дала кишкәндә, айлар көннәр үткәндә, ялгыз углын сагынып тазарыгып, Идегәй аны җырлады. Алыстан кара күренсә, әйләнешкән мырза углым, юктан кара күренсә, тулганышкан мырза углым, бурай-бурай кар яуса, буз кирешкән мырза углым, бурасынлы ут килсә, булат калкан мырза углым. Читтә солтан булудан, илдә олтан булу артык, күктә чулпан булудан, суда чуртан булу артык. Әй Норадын улым, әй, сагындырды мине артык. Анда торып Идегәй, ил өлкәне биләргә, киңәш уңаш иткән соң, Норадынны чакыртып, илчеләрен җибәрде. Илчеләр җитеп килгәндә, Норадынга ана итте. Кәмалның углы Җанбайдан, Сорагантай углы Субрадан, Аргылның углы Кара Кужадан, Акның углы Булаттан, Алчагыр углы Мырзадан, Исән углы Ходайбирдедән, ирекле ир атаңнан өндәү килде, кайтсын дип. Куган килде, кайтсын дип. Үпкәләсә үпкә сүзен әйтсен дип. Ике канат бер койрык, иңеп шыңкар чөйсен дип. Ирнәве алтын сараяк, ир саркытын ичсен дип. Ай кашында бер йолдыз, Зөһрә балкый торсын дип. Таң алдында бер йолдыз, чулпан балкый торсын дип. Кызыл канлы кылычын ак сөт белән юсын дип. Иргә сәлам биргәндә иңкәеп тәгъзим кылсын дип. Осраган атасын ата диеп белсен дип. Аз гына гайбе булса да, анасы аша кичсен дип. Анда әйтте Норадын. Кәмал углы Җанбайдан, Соргантай углы Субрадан, Аргылның углы Кара Кужадан, Акның углы Булаттан, Алчагыр углы Мырзадан, Исән углы Ходайбирдедән, ирекле ир атамнан өндәү килсә дә кайтмасмын. Үпкәләсәм дә әйтмәсмен. Ике канат бер койрык, иңеп шыңкар чөймәсмен. Ирнәве алтын сараяк, ир саркытын ичмәсмен. Иргә сәлам бирмәсмен. Иңкәеп тәгъзим кылмасмын. Ирнең күңеле ефәктәй, бер тинелсә чишелмәс. Таразуга салсаң тиңләнмәс, мыскалга салсаң кимимәс. Норадын алай дигәндә илчеләрнең мулласы Пир Галәддин ана итте. Бер дигәч тә ни яман, Ходаны белмәс ул яман. Икенчеләй ни яман, фарыз укмас ул яман. Өченчеләй ни яман, өзелеп чыгар җан яман. Дүртенчеләй ни яман, төркене юк кыз яман. Бишенчеләй ни яман, бишектәгеләр елашып атасыз калса ул яман. Алтынчылай ни яман, атадан яңгыз туган ул яман. Җиденчеләй ни яман, җитәкләшеп ятимнәр елый калса ул яман. Сигезенчеләй ни яман, ир кулыннан сирпелеп дәүләт тойса ул яман. Тугызынчылай ни яман, тур бала кыш баласы яда елый калса ул яман. Унынчылай ни яман, утырган җире җифарлы,
ун бармагы кыналы, төнбоектай күкрәге күпереп өскә калкыган хәнәкәдәй арулар, көнекәдәй туталар, елый калса ул яман. Илчеләр алай дигәндә кайтып килде Норадан. Кашка көрән ат менеп, ата-анасын үз санап, үзгәләрне ят белеп, чаба кайтты Норадан. Атасына ялынып, языгы белән гөнаһсы үз муйнына алынып. Идегәй аны күргәндә, маңгаен искәп сөйгәндә, Нораданга ана итте. Уяу батыр баламсың, уяныклы мырза углам, күргән күлүк баламсың, кәргәр иткән мырза углам, бүз аргымак баласыдай буйлы сынлы мырза углам, алсу кара битле углам, иплеләргә ипле углам, авадан очкан алты аккыш, ун канаты сырлы углам, пәйгамбәрнең кияүе Галидәйен нурлы углам, фирештәдәй битле углам, биек рәүгә төсле углам, шаталы ефәк тун кисә, ярашыклы мырза углам, садагың алтын, уг алтын, самырга бәйткән сүз алтын, саф азамат мырза углам, Йәмәннән кеше җисам, уртага агач тексәм, сине дәрәҗәгә шиксәм, саф алтынсың мырза углам. Идегәй ана иткәндә, дәрәҗәгә шиккәндә, ир азамат Норадан хан булам дип уйлады. Атасы хан итмәде, үзе дә хан булмады. Норадан моны күргәндә, каһәреннән кайналды. Идегәйгә ана итте: әйткәнеңнең барысын кылганың хак, эй ата. Әйткәнемнең берсен дә кылганың юк, эй ата. Тирлегем алтын булмады, тәгем минәр булмады. Хан җыены би улы, Норадан хан булмады. Хан булганың нисе артык? Үзебездән соңгыга өлгеләп үлге булмады. Я син үзең хан булгыл, я син мине хан кылгыл. Я син мине үтергәл, я мин сине үтерим. Я күземә күренмә, казак чыгып кит, диде. Анда итте Идегәй: әй Норадан, Норадан, аңламыймын морадың. Туктамышның илендә, туган үскән җиремдә, аш бүредәй караштым, эт мешәктәй талаштым, биле савырлы көрәнне бракка охшаш менгәнмен. Тамгасыз углы барактан ирексез алу алганмын. Сұрымкан углы Чыңгызга сорамый барып ингәнмен. Байкаусыз башын кискәнмен, алтын тауга барганмын, түрә булып алганмын. Халкын җыеп алып килеп, ак урдага салганмын. Урда өчен тырышкан, ягалашып ырышкан батырларның кайберен ил нигәре кылганмын. Минем белән бер булып, халык өчен тартышкан, ягалашып көрәшеп, душманнар белән чәнешкән ыруларның батырын кайсын бием кылганмын, кайсын ханым кылганмын. Нинди юан булса да, яңгыз агач өй булмас. Нинди ятыш булса да, яңгыз егет би булмас. Хан булайым димәче, дан булыйым димәче, ялгыз башың халыксыз сан булыйым димәче. Әй Норадан, Норадан, нидер синең морадың? Идегәй ана иткәндә, ир Норадан моны әйтте: фирештәдәйен атам, һәр эшкә даим атам. Нигә мине хурлыйсың? Нигә мине җырлыйсың? Җырласаң мине атам, җырлавыңа чыдамам. Хурласаң мине атам, хурлавыңа чыдамам. Буранлы көн туганмын, борыч бирсәң еламам. Борычтан яман ачымын, шикәр түксәң төшемәм. Булаттан мин катымын, сөткә салсаң агармам. Арыслан булып туганмын, төрткәнеңә куламам. Бураклы аттан ярышмын, бугалак салсаң туктамам. Бутыргактан катымын, бидаяктан ычкырмын, бушансам сына коткармам. Я син үзең хан булгыл, я син мине хан иткел, я күземә күренмә, казак чыгып кит, диде. Норадан алай дигәндә, азамат ир Идегәй 7 кат күктәй күкрәде. Авазы калкып яңгырап, Нораданга ана итте: кузагачтан биекмен, болытка җитми тынмасын. Башымнан давыл өрсә дә, мин аңардан сынмасмын. Гөрелдәсәм сугар яшенмен, көлсәм мин бер чуакмын. Киреләнсәм йокың бозармын, көрәшсәм сине йыгармын, йөгерсәм сине узармын. Әй Норадан, Норадан, уңмастайны даулашып, казак кит дип каулама.
Каргышым кара таштан үтәдер, ахым җирне күкне тотадыр, күтәрә алмассың Норадан. Онда Идегәй ахырды, Норадан артка егылды, авызы борыны кыйшайды, анда әйтте киң җанбай. Норадан бердән бер балаңдар, каргыш итмә Идегәй. Алкыш иткел углыңа. Анда углын ояды, алкыш бирде Идегәй. Норадан янә терелде, авызы йөзе төзәлде, тора килеп Норадан Идегәйгә янә әйтте. Кисәкчә чыккан болытмын, яумаенча таркалмам, анадан кара туганмын. Сабынлап юсаң агармам, атадан айры туганмын. Бий үткәрсәң ныгайман, болыттан кыеш чыкканмын. Алдыңа алсаң төз булмам, я син үзең хан булгыл, я син мине хан иткел, я күземә күренмә, казак чыгып кит диде. Анда турып Идегәй Нораданга ана әйтте. Ялгыз баланың кылыгы яудан яман дисә бу булгай. Җанбайдайын җанбазның языгын алып куйныңа җанын исән калдырдың, яныңа яучы алдырдың. Ул да җитәр бер көн җаныңа. Сурымкан углы Чыңгызны, кала бузган Калтайны, төлке авызлы кенәжне мин кайрылып чапканда, яфанга чыгып яу җидың, яудан тынган йортымны яу астында калдырдың. Атаң корган каланы күчмәләрдән алдырдың. Яу өстенә яу килсә, ул да җитә бер көн башыңа. Алыс белән юыкны юырткан белер, яхшы белән яманны күргән белер. Яхшы йөргән җиренә кәнт салыр, яман йөргән җиреңә үрт салыр. Көн батса да куйга сукмак табылыр. Бер төкергән ни итәр, күп төкерсә күл итәр. Күп белән эшең төшмәсен, күп эшеңне чүкерер. Эй Норадан, Норадан, эшем кулай килгәндә, Буракан углы Тимергә, Бураканның үзе Әмиргә, аягының астында дап-даркый булып утырдым. Эшем кулай килгәндә, бер көндә 500 кеше үтердем. 1000 кешегә җиткәндә, кара тиен дигән алыпны языда ялгыз үтердем. Тимернең кызы Акбеләк, Алла үземә биргәндә, тиген улҗа китердем. Газазил булмый ни булгай, кулыным ялгыз калыр икәнсең. Күземнең яше кургамас, кысыр мәдәт теләдем. Хәтәм тойдай юмартсың, Арысландай адусың, Хәмзәдәйен пәлвансың, Галинең Гали углысың. Кардай башы агарган, карт атаңа яу булдың, Арыслансың мырза углым. Урый чабып кисә үткән, 10 бармагым мырза углым. Түбәле туры ат менгән, яуга чапкан мырза углым. Кисмә сары алтын, бер ибенә килгәндә, кисми биргән мырза углым. Кымтыганы хатасыз, карчыгадай мырза углым. Каулаганың мин булсам, мин качайым, син каула. Һәр бер көндә душманың, миндәй качсын, мырза углым. Анда турып Идегәй янә әйтте. Тырымтайдан йылгыр кыш булмас, тургай да тибеп каз алмас. Аткадан йөгрек ук булмас, атса күбә бозалмас. Һөнәрсез сине күрә алмас. Илдән илгә җилеп үтсәң дә, бу дөньялар сиңа да калмас. Аны әйтеп Идегәй Иделдән чыгып юнәлде. Тулгай биреп моны әйтте. Тауда йөргән бүре идем. Талчыгыма тайлы бия җыер идем. Уйга төшеп куй булдым. Куңкылдашкан күп яманга хур булдым. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.